волнений в Казани из-за татарского композитора. И с опозданием на год в 1951 году справили юбилей Салиха Сайдашева. Это был поистине для него счастливый день. Он думал, закончилась опала, закончились гонения, сейчас начнется творчество, музыка и любимый театр. Но, увы, двери театра закрылись для него навсегда. Сәйдәшнең беренче остазы Заһидулла Яруллин була. Ул аңа классик музыка дөньясына юл күрсәтә. Сәйдәш декадасы бара минем республикада. Һәм Сәйдәш декадасында минем татар теленең көче җитмәде Сәйдәшнең бөеклеген ачарга. Менә безнең музей Сәйдәшнең юбилей елында әзерләгән программа миндә бик зур канәгатьсезлек тудырды. Ни өчен? Иң Сәйдәшне ача торган теоретик материал русча яңгырады. Ә татар телендә без яңгыраттык мелодрамик әйберләрне. Мин бүген менә дәүләт җитәкчеләренә бер сорау бирер идем. Сез кемне тәрбиялисез? Үзегезнең гражданнарыгызны кем итеп күрәсез? Үзебезнең мәдәнияттән читләштерә, читләштерә халыкны без шундый нәтиҗәгә киләбез. Милли характер үзгәрә. Материалларны тупладык, без укыдык Сәйдәш турында нәрсәләр бар. Менә Сәйдәш музее хезмәткәрләренә мөрәҗәгать иттек, алар белән аралаштык. Булган материалларны туплаганнан соң, үзебез өчен бер форма сайладык һәм бу инде шәхеснең, иҗатның эчке дөньясына, аның кичерешләр дөньясына кереп карарга тырышу иде һәм шул дөньяны бүгенге заман һәм гомумән дәвер белән шәхес арасындагы менә бу монологлар, диалогларны күрсәтергә тырышу.